Арылармысыз, хөрмәтле календашлар? Туган айларның әлеге яңа саны сезгә уен һәм сюрприз әзерләде. Моның өчен безнең биремне үтәргә кирәк. Игътибар, бирем менә шушылай яңгырый. Әлеге сонда ничә тапкыр керәшен сүзе кулланылган? Иң беренче дөрес җавап җибәрүчегә безнең редакциядән бүләк көтелә. Җавапларыгызны безнең электрон адреска, шулай ук WhatsApp номерларына язып җибәрегез. Хәзер туган айларның әлеге саны белән танышып узыйк. Республикабызның төрле авылларында Пукырау бәйрәмнәре узды. Әлеге бәйрәмнәрдән репортажны да туган айлардан укып белә аласыз. Яраткан шагыйрәбез, танылган календарьшебез Луиза Шарованың әти-әнисе турында да туган айлар язды. Русча вкладышта керәшеннәр сөйләшендәге аермалыклар турында укып белә аласыз. Шулай ук Түбән Чыршыла авылының Ревизский сказки язмаларында сакланган тарихы да бик кызыклы булыр. Тиздән безнең олы дини бәйрәмебез Көзге Казанский. Бу көнне Алла анасы Мәскәү каласын дошманнардан тоткарган бәйрәм турында белемлек рубрикасында. Хөрмәтле календашлар, 2021 ел өчен подписка бара. Безнең туган айларга язылырга онытмагыз. Караңгы күзләрне, салкын кышларны бергә каршылыйк. Һәр керәшен җортына туган айлар килсен.